Хәерле кич. Октябрь айы бүгенге көнебезгә туры килә торган әһәмиятле бәйрәмнәргә бай. Традицион рәвештә өлкәннәр көне, укытучылар көне турында сөйләшергә дә өлгердек. Алар арасында гадәти булмаган, әмма актуаль тагын бер көн бар. Бөтен дөнья психик сәламәтлек көне. Хәзерге шартларда көннән сырама барысы да борчулы эш пышу арыганлык, киеренкелек турында сөйли. Үзебезнең эчке дөньябыз китереп чыгарган сынауларны ничек узарга, туктаусыз борчулардан ничек арынырга һәм уңай хисләрне каян табырга, бүген шул хакта фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмә билгесе. Бик үзенчәлекле тема бүгенге көндә. Фаил әфәнде, сездән башлыйк. Менә бу борчылу. Гадыйрәк итеп әйтсәк, эш пошуы инде. Хәзерге вазгыятьтә, хәзерге төрле хәбәрләр килеп торган вакытта, аеруча күп ишетелә кебек, журналист буларак, кеше арасында йөрүче буларак, ничегрәк тоемланамы шуның шикелле атмосфера дип әйтик инде. Хәерле кич, беренчедән, ассаламу алейкум, хөрмәтле дусларым. Шушындый кызыклы, мәгълүмати, шундый теманы алганыгыз өчен рәхмәт, чакырганыгыз өчен рәхмәт әйтәм. Бу темага без үзебезнең Болгар радиосы тыңлаучылары белән дә сөйләшәбез, серләшәбез, дөрестән дә мөхитебез хәзер җиңелләрдән түгел, ничектер катлаулы әйме. Менә Луиза әйткәнчә, кайдан табарга, кайдан шул хисләрне уңай безнең хисләрне табарга дигәндә һәм бүгенге халат белән чагыштырганда, мин инде үземнең тәҗрибәмнән чыгып, ул хисләрне булдыручы, шушы вазгыятьне булдыручы бер зат бар безнең әйме. Ул Аллаһ Тәгалә. Менә без бит инде бинаны ярыла башласа, нәрсәдер туза башласа, аның түбәсенә менеп түбәсен сәтмибез әйме. Без аның нигезен карыйбыз әйме. Демәк, аның нигезе кайшайган әйме. Безгә иң элек менә шушы нигезебезне, үзебезнең барлыгыбызны, менә шушы Аллаһ Тәгалә шушы дөньяларны яраткан һәм ул үзенең инде бердән-бер китабында, иң дөрес хакыйкый китабында, Коръән Кәримдә әйткән әйме. Мин бу дөньяларны һәм бу адәм балаларын, җиннәр галәмен фақат үземә гыйбадәт кылыр өчен яраттым дигән әйме. Инде без менә Аллаһ Тәгаләнең кушканын үтибезме, шушы гыйбадәтне кылабызмы? Һәм күңелебезгә шушы гыйбадәт аша, дугалар аша тынычлык сырыйбызмы? Илкенебезгә хидаят сырыйбызмы? Тынычлык сырыйбызмы? Иминлек сырыйбызмы? Бәлки менә нигезне менә шуннан башлап җибәрергә дә. Димәк, тынычлыкның нигезендә һәр вакытта да иман ныклыгы дип әйтә алабыз инде без бу вакытта. Әлбәттә, иң беренче шунда. Менә элек безнең көнебез ничек башланып китә иде? Ул теш чистартудан башланып китә иде. Хәзер безнең көнебез ничек башланып китә? Ул үзеннән үзе телефонга тартыла һәм без мәгълүмат укыйбыз, менә көн дәвамында нәрсә булган, шуның белән танышабыз име. Әлбәттә, анда негатив информация да бик күп. Менә көнне шулай башла, ул дөресме, юкмы? Менә Айдар, сиңа бирик әле бу сорауны. Син дә шулаймы? Иң беренче чиратта телефонны карыйсыңмы? Уянгачта. Менә әлбәттә ул телефон, смартфон дип әйтәбез инде, ул менә янда тора, чөнки анда будильник. Бу беренчедән. Икенчедән, андый гадәт бар иде, ләкин менә шушы тойплар белән даими рәвештә эшләгәнгә күрә инде алар нәрсә дип әйттеләр. Менә соңгы пресс-конференцияны үткәрдек психиатрлар белән, психологлар белән. Барлык кирәкмәгән телеграм-каналлардан сез арыныгыз. Китегез. Бөтенләй бетереп ташлагыз. Бары тик теге рәсми чыганакларга гына таяныгыз. Хәтта мин уйлыйм, гомумән, хәтта рәсми чыганаклардан килгән мәгълүматларны бөтенләй мәгълүматлардан арынырга кирәк дип уйлыйм мин. Айдар, җиңелрәк булса өчен сонында әйтик, ничә канал булса, менә көндәлек мәгълүматны белергә җитә. Тамашачыларга шулай әйтсәм, алар теге телефоннарын бөтенләй чистартып куярга мөмкин. Шуңа күрә интернеттан теге мәгълүмат, файдалы мәгълүмат та бар, позитив, уңай мәгълүмат та бар. Кызыклы кешеләр турында, уңай позитив энергия таратучы кешеләр турында, алар белән аралашырга кирәк. Беренчедән, 1-2 канал булса, минемчә шул җитә. Менә негатив мәгълүматтан көнне башлау дөресме, юкмы? Гүзәл ханым, сез ничек уйлыйсыз? Шуны без
Хәерле кичләр, әлбәттә, без көнебезне негатив мәгълүматтан башлыйбыз икән, көн буена без үзебезгә шушы негатив халәтне тәэмин итәбез дигән сүз шулай бит. Әйе. Шуңа күрә көнне менә нинди дә булса ритуаллардан дип әйтик инде, теш чистартудан, иртәнге ашны ашаудан, гимнастикадан, менә нинди дә булса, менә дугалар укудан башласаң да бик әйбәт, шулай бит. Хәзерге заманда ышаныч җитми кешегә, менә вера дибез инде, шулай бит. Менә шушы бик мөһим әйбер, чөнки безнең хәзер халәт безгә куркынычсызлык халәте җитми. Менә шуның өчен өебездә якыннарыбыз белән аралашып, иртәнге ашны ашап, аларга матур сүзләр әйтеп, көнебезне шулай башласак, һәм үзебез менә бүгенге көндә нәрсә эшләргә тиешбез, менә нинди файдалы эш эшли алабыз, үз чиратыбызда менә көнебезне шулай итеп үткәрсәк, кирәкмәгән мәгълүматларга вакыт та калмый, аңа энергия да калмый. Гел максат булырга тиеш. Монда инде әгәр дә бераз гына нәтиҗә ясыйбыз икән, күңел халәтенә килсәк, бу иманлыклыгы беренче чиратта, икенче урында инде аннан соң ул гаилә эшендә шул гаилә учагының җылы булып тору һәм инде диварларның нык булуы. Алайда заманасы бүтән булгач, аның бит инде тайпылышлары да бүтән төрле яңаша думскроллинг дигән күренеш бар. Ул менә шул әлеге дә баягы телефонны тотып, бер туктаусыз лента буенча бер артлы туктай алмыйча, башын күтәрә алмыйча уку, берсе артыннан берсе, берсе артыннан берсе. Шуңа күрә психик сәламәтлек дигән вакытта без бүгенге көндә бөтенләй башка төрле әйберләрне күз алдында тотабыз. Аның берәр төрле аңлатмасы бармы? Нәрсә ул психик сәламәтлек яки психик яктан сәламәт кешене нинди кеше дип әйтә алабыз без? Хәерле кичләр. Психик сәламәтлек ул әле психик авыруларның булмавы гына түгел, бәлки кешенең мәгънәле, тулы тормышта яши белүе һәм нәтиҗәле эшләүе, килеп чыккан стрессларны җиңгә алуы, үзенең сәләтләрен үзе өчен һәм җәмгыять өчен куллана белүе. Бу теге нереализованный человек дип әйтәләр бит инде, үзен ачып бетерә алмаган кеше. Димәк, анда да ниндидер тайпылыш бар дип әйтә алабызмы без? Йомылып калган кешедә дә. Бу тайпылыш дип әйтмәс идем мин моны. Бу кешенең үз өстендә эшләүе җитми, бары тик. Әгәр дә кеше нереализованный булса, ул инде бирүчән, менә эш пошуга бирүчән була бу кеше. Менә бүгенге җәмгыятьтә, бүгенге вазгыятьтә без санап киткән эш пошуанда борчылу, билгесезлек бар бит инде, юк дип әйтеп булмый. Аның белән ничек көрәшеп була? Мен аның белән көрәшергә кирәкме, юкмы? Һәм менә бу борчылуның сәбәпләре нидә? Билгеләре нидә? Эш пошу белән көрәшү бик кирәкле әйбер. Монда инде гади генә телдә аңлатканда, эш пошуның нәрсә икәнен аңлату өчен, чтобы образ бөтен кеше аңласын өчен, мин нәрсә эшләргә телим, мин аңлый белергә тиеш үзем. Минем нинди максатым? Мәсәлән, минем максатым күрше теге ярга йөзеп чыгу көймә белән. Әгәр дә инде мин монда көймә тишелмәс микән, монда дулкын миңа бәрмәс микән, акула ташланмас микән, давыл чыкмас микән, минем көчем бетмәс микән дип уйлый башласам, бу менә көймәне селкетү дип атала, башкача. Вәсвәсә бу. Әйе, бу нәкъ менә шушы эш пошуга борчылу, менә шушы, шушындый мәгънәдә аңларга була. Бу вакытта инде көймә берничек тә алга бара алмый. Көймә арга балсын өчен без ишкәк нишәргә тиеш. Айдар әйткәнчә, тик тормаска. И шуңа күрә менә бу ничек аның белән җиңәргә бу эш пошуны. Монда инде иң беренчесе кеше берничек тә әгәр дә үз-үзен кулга ала алмый икән, бу сулау ысуллары, сулау техникалары. Тирән сулыш алып, тирән сулыш алырга, сулыш чыгару озынрак булырга тиеш сулыш алганга караганда, диафрагма ярдәмендә сулыш алу. Аннан соң Айдар әйткәнчә, мессенджерлардагы хәбәрләрне киметү беренче чиракта шулай ук тора. Үзеңне математик, логик мәсьәләләр чишү. Димәк, бүтән төрле өлкә белән дә бераз кызыксыну игътибарны читкә юнәлдерә. Айдар, гомумән алганда статистика бармы ул? Ирләр, хатын-кызлар күбрәк душармы менә бу вәсвәсә дигәннәренә? Менә әлбәттә тапшыруга әзерләнгәндә, шул пресс-конференция әзерләнгән вакытта, чөнки бик күп мөрәҗәгать итәләр бүгенге көндә журналистлар да, һәм үзеннән-үзе теге шул соннарга барып тоташасың, ләкин соннар билгеле, алар һәрвакыт үзгәреп тора, алар минут саен үзгәреп тора. Һәм шундый мәгълүматларга юлыктым, хатын-кызлар күбрәк бирешүчән.
Аннан соң шундый сорау туды. Иратлар азрак бирү өчен, аларның бәлки эмоциялары менә шушы тышка чыкмыйдыр, шулай бит. Алар нинди иратлар шушы аудиториядә дә батырчылык итеп әйтә аламы, юкмы? Теге җылысы килә икән, утырып җыларга кирәк. Көләсе килә икән, утырып җыларга кирәк. Мәсәлән, теге минем берничә теге җырлар бар, яратып тыңлый торган. Аларны мин тыңлаганда үзеннән үзе күңелләр тула, үзеннән үзе мин җылый башлыйм, аннан соң рәхәт була. Бу нәрсә дигән сүз? Белмим, менә психиатрлар, психологлар безнең бәлки әйтеп китәр. Миңа менә шулай җиңелрәк. Аннан соң рефлексия дип әйтә, мәсәлән. Бу эмоцияләреңне, хисләреңне иштә тотмау. Тотмаска. Һәм статистика әйтә, менә иратлар имештер стрессларга, эш пошуларга азрак бирешә. Минемчә, монда 50-гә 50 менә шушы урталыктыр. Ирләр озаграк шыдый. Озаграк шыдый һәм аларның инсультка бирешүчәнлеге арта нәтиҗәдә. Алар инсульт яки яман шиш авырулары, инфаркт, тиз арада үлеп китү, аларның ешрак күзәтелә. Бу инде нәтиҗә җыела да. Теге киер арта һәм теге бушану юк, физик хәрәкәт юк, кимеде, спорт залга бару физик хәрәкәт кенә түгел, табигатькә йөрү юк, һәм нинди матур күз, аны битендә күзәтергә мөмкин. Бу шулай ук эмоциялар, уңай эмоциялар. Шулук җыр искә төште, ирләр дә йылый икән дигән җыр. Менә бу вазгыятьтә төшенкелеккә ничек бирелмәскә, Эльвира ханым? Иң беренчесе, дөрес әйттеләр, инде телефоннар һәм телевизордан һәм интернеттан яңакларны һәр сәгать карарга кирәк түгел. Ни өчен без булган хәлне бит инде үзгәртә алмыйбыз. Дөрес бит инде. Күңелбез безнең булгана, үзгәрә, хәлләрбез начарлана. Халыкта шундый сүзләр бар, кем аз белә, шул тәмле йоклый, дөрес бит инде. Аның русчасы да бар. Менә шуңа күрә бүгенге чорда бу сүзләр бик дөрес. Иң мөһиме, мондый вакытта күбрәк вакытны гаилә белән, балалар белән уздырырга, дөрес әйтләр, тышта, урамда күбрәк йөрергә, шундый матур көздә. Сезнең исемлек бик озын күренә, без аның икенче өлешен рекламадан соң сөйләшеп алырбыз. Турыдан-туры эфирда таяну нуктасы тапшыру без дәвам итәбез. Психик сәламәтлек турында сөйләшәбез бүген. Без бит инде олылар гына түгел, балалар да төшенкелеккә бирелә. Балаларда хәзер күбрәк нинди авырлар күзәтелә һәм кайсы очракта баланы белгечкә күрсәтү зарур кирәк? Безнең инде республика психиатрия хастаханәсенә күп төрле авырлар белән мөрәҗәгать итәләр. Алар арасында инде ул акыл зәгыйфлеге, шизофрения, тәртибендә тайпылышлар күзәтелә, һәм инде соңгы арада бик еш аутистик спектр белән чирләүче балалар күбәйде. Һәм инде кызганычка каршы, менә яшь үсмерләр арасында хәзер шундый үзенчәлек бар. Күбесе хәзер тәненә һәр төрле җәрәхәтләр ясый. Кулын сыдыра яки аягын сыдыралар. Һәм инде алар моны үз-үзенә кул салу дигән максат белән эшләмиләр, алар моны авыр эмоциональ хәләтеннән арыныр өчен эшли. Нервоз дип әйтә алабызмы без аны бер төрле? Невроз дип түгел инде, ул self-harm, инглиз теленнән ул self-harm дип атала, ягъни үз-үзенә җәрәхәт ясау. Ул инде депрессия вакытында булырга мөмкин, яки һәр төрле шәхси үзенчәлекләр вакытында булырга мөмкин, тайпылышлар вакытында булырга мөмкин. Һәм инде кайсы вакытта ата-аналарга белгечләргә мөрәҗәгать итәргә дигән сорауга әйләнеп кайтсак инде, ата-аналарга бик тә мөһим балага карата игътибарлы булырга. Игътибарлы ата-ана ул һәр вакытта да бу балада барлыкка килгән үзгәрешләрне сизеп алачак, күреп алачак, һәм ул үзенчәлекләр инде һәр балада да үзенеке. Мәсәлән, бала гел актив, күтәренке кәефтә, аралашучан, дус, төрле мәҗлесләргә йөри, секцияларга йөри, һәм кинәт ул үз эшенә бикләнә, араларны өзә, ачуы бик тиз чыга башлый, начар укый башлый. Бу кинәт кенә аның холкы үзгәрү дип әйтәбез инде. Алай да күрергә була, шамаларга була. Бу вакытта инде мөрәҗәгать итәргә бик теләп киләләрме соң? Психологка бару бит инде ул бер төрле клеймә суккан кебек хәзерге көндә. Минем аңлавымча инде. Килүчеләр бармы һәм саннары арту күзәтеләме? Шул менә без ел сайын консультациягә күбрәк балалар белән аналар
күбрәк инде аналар белән балалар килүен әйтә алабыз. Менә мәсәлән, былтыр безнең балалар хастаханәсенә 17 меңнән артык консультация булды. Ниндирәк сораулар белән киләләр? Нәрсә борчый? Күбрәк инде балалар белән ата-аналар арасында ниндидер үзгәрешләр булганда шул чорда киләләр. Һәм Илгизә әйткән буенча, менә шундый хәзер тенденция бара дип әйтә алам инде. Шундый self-harm дигән сүз. Бик күп балалар шул үсмер вакытта шундый хәзер үзләренә ниндидер кулларга, аякларга сыдыра торган процедуралар ясыйлар. Менә бу гаиләдәге проблемалардан килеп чыгарга мөмкинме? Гаиләдәге аралашу балага нинди йогынты ясый, Гүзәл ханым? Әлбәттә, без кеше буларак, шәхес буларак гаиләдә формалашабыз. Шулай бит, шуңа күрә безнең нинди кеше, нинди психик халәтебез нинди булуда гаиләнең әһәмияте бик зур, роле бик зур. Беренче чиратта без әлбәттә сөйләшергә, өйрәтергә тиеш балаларны. Менә рефлекси турында әйттек инде, эмоциональ интеллект турында да хәзер бик күп сөйләшәбез, күп язалар бу турыда. Менә беләсезме, менә безгә килгән психологларга килгән олы кешеләр үзләренең нәрсә кичергәннәрен әйтеп бирә алмыйлар. Алар я миңа яхшы, я начар дип әйтәләр. Ул ачу чыгымы, үпкәләүме? Менә алар күбесе белми. Шуңа күрә хәзер без балаларыбызны күбрәк нинди без бит инде зурлар беләбез, аның ачуы килгән, ләкин бала елый. Без балага әйтергә тиеш. Синең хәзер ачуың килгән, син елыйсың. Әйе, мин дә елар идем, ачу килү ул нормаль күренеш дип балага шушы хис кичерешләрне кичерергә дип әйтик инде, рөхсәт бирергә кирәк. Әгәр дә сез балагыз белән күп сөйләшәсез икән, гомумән үзара күп сөйләшәсез икән, бу бик безнең халәтебезгә бүгенге көндә бигрәк тә уңай йогынты ясый дип әйтер идем. Бик кызык фикер әйттегез сез, үзләренең халәтләрен үзләре аңлатып бирә алмыйлар дип. Айдар, без бүгенге көндә бер төрле эмоциональ яктан ярлылык турында әйтә алабызмы? Кеше шул кадәр теге я көлә, я елый, бетте, бүтән төрле хисләрне аңламый дип. Бу проблема ул күптән килә бит инде. Бу инде проблемага бер 10-15 ел бардыр. Ни өчен? Чөнки кешеләр бер-берсе белән аралашудан туктады. Ягъни, менә бу мессенджерлар, теге социаль челтәрләр берсеннән ябылып китте. Бу шул уңай күренеш дип әйтәм мин, чөнки кеше бер-беренә күзәтү генә ясый. Менә ул матурмы, монысы булай эшләгән, тегеләй эшләгән. Хәтта менә алып карасагыз сез яшүсмерләрнең ки балаларның менә телефоннарын, SMS-ларын дип әйтик инде, теге язмаларын, андагы бит искиткеч хатагына түгел, анда искиткеч дөрес язылмау, сүзләрне кыскарту, һәм алар сөйләмдә дә шулай аралашалар. Ул бу фикерне җиткерә алмыйлар. Монда эмоциональ уртаклашу турында сүз бөтенләй бармый. Монда ике сүз бар теге, прикольно, такое. Эмоциональ бер-береңне эмоциональ яктан аңлау, хәлеңә керә белү, ул бөтенләй юк хәзер. Ни өчен? Чөнки менә без ул буны үстереп җиткердек хәзерге көндә. Шуңа күрә проблема бик зур. Балалар дигәннән, баланы психик яктан сәламәт итеп тәрбияләүдә нәрсә мөһим? Минем коллегаларым да әйтеп үтте, сөйләшергә бик мөһим ансыда. Һәм инде безнең күп тайпылышлар бала чакта булган ситуациялар белән бик нык бәйле. Һәм мин ата-аналарга инде гел кабатлыйм. Бик мөһим әле бәләкәй чактан ук бала белән ышанычлы мөнәсәбәтләр төзергә. Аның эчке дөньясы белән ихлас кызыксынырга. Һәм инде бала белергә тиеш, нинди генә тормышында проблемалар чыкса да, аның барырдай, таянырдай, булышырдай кешесе барлыгы турында. Һәм инде ул моны белсә, ул бөтен проблемаларында әти-әниләренә кайтып сөйләячәк, үз эшенә бикләнмәячәк. Һәм инде бик тә мөһим гаиләдә булган эмоциональ халәт. Ата-аналар арасында килеп чыккан аңлашылмаушылыклар, алар да баланың психикасына бик нык тәэсир итә. Һәм шуңа күрә инде ата-аналарга беренче чиратта тәрбияне үзләреннән башларга кирәк. Әле бала тапканчы үзләренең шәхси психологик проблемаларын шешергә, сәламәт яшәү рәвешен алып барырга, авырлы вакытта үзеңне эмоциональ һәм физик яктан кайгыртырга. Бу очракта инде гафу итегез, бүлдермичә булмый, Фаил әфәнде. Сез мине аңларсыз дип өметләнәм. Шушының хәтле вакыттан балаларны инде әйтәле. Минем кычкырганымның кайсы җире сиңа ошап бетмәде. Менә шундыйга барып җитә бит инде ул ахыр чиктә. Әйтем бар бит инде теге сыерлар су эчкәндә бозаулар боз ялый. Паспорт алгач әйтерсең фикерне әлегә дәшми чытып.
әйбәт кенә үстеләр бит инде шул буын вәкилләре. Ни өчен хәзерге көндә без балаларны шуның кадәр иркәлибез, әллә кирәкме инде ул хәзерге көндә иркәләү? Миңа калса кирәктер, чөнки бу яңа буын. Мин Фаил әфәндедән сорыйм. Синең фикерең билгеле. Балалар белән әлбәттә өлкәннәрчә сөйләшергә кирәк, әйбәт алар белән үзеңне бер дәрәҗәдә куеп сөйләшергә кирәк. Ләкин инде мин шуңа кайтып калам, барсы да шул иман байлыгыннан тыла. Монда гаиләдә әти әнинең ни дәрәҗәдә бер-берсен аңлавы, ни дәрәҗәдә менә шушы Аллаһ Тәгаләнең нуры менә шушы өйдә булса, әйеме. Ул җирдә тынычлык була, анда фәрештәләр була, анда иман байлыгы, анда бәрәкәт, анда муллык була, әйеме. Һәм анда балалар, менә мин чагыштырганым бар, әйеме. Сезнең дә бәлки бардыр. Кайда менә дуга укыла инде ханым әйткәнчә, әйеме. Кайда менә ураза тотыла, Аллаһ Тәгалә әйткән бит, өйләрегезне кабер итмәгез дигән, кабер караңгылык итмәгез, Коръән укыгыз дигән, дуга кылыгыз дигән, зикр итегез дигән. Зикр нәрсә инде ул иң кыска дуга ул. Менә аның өчен әллә нәрсәләр эшләргә дә кирәкме, әйеме. Раббым, Аллаһым, сәламәтлек бер балама, үземә, якыннарыма дип әйтеп кую да инде ул гыйбадәт санала. Без әнә шул безне ни өчен яраткан Аллаһ Тәгалә гыйбадәт кылу өчен. Без димәк аны онытмыйбыз һәм безне бит инде ни өчен эштән уволить итәләр? Без аны эшебезне эшләмәгән өчен, әйеме. Әгәр безнең миссиябез гыйбадәт икән, безне бу җирдән ни өчен кешеләр китә? Уволить итәләр, азат итәләр дип, әлбәттә бу куркынычрак чагыштыра, әйеме. Менә шул бөтенлек булса, камиллек булса, күңелләребездә ул һичшиксез безнең гаиләбездә һәм балаларыбызда чагылачак. Моны аңлашыла, тыныч җирдә балалар да тыныч дигән. Альберт, әмма синең сүзләрдә берникадәр хаклык бар. Чөнки безне элегрәк менә әти ул әти иде, әни әни иде. Хәзер инде бала белән әти арасында, әни арасында ниндидер дуслык җепләре булдырырга әйтәләр психологлар. Бу ни дәрәҗәдә дөрес? Чөнки мәсәлән, миңа һәр вакыт әни иде, ул бернинди дус та, иптәш тә түгел иде. Әйтеп китә алам бу турыда, әлбәттә без балалар белән дустана мөнәсәбәттә булырга тиеш. Ләкин без гаиләдәге иерархияны онытмаска тиеш. Ата-ана үз урынында, бала үз урынында. Менә шушы иерархияны күздә тотып баланы тәрбиялибез икән, гаиләдә чынлап та дөрес мөнәсәбәтләр була. Чөнки бала белән без дус булабыз икән, мәсәлән, әни белән кыз подружкалар булалар икән, кыз бала әнисез кала дигән сүз. Ул аның берничек тә дус кызы була алмый. Ул аның ролен урлый булып чыга инде. Социаль ролен урлый. Бүтән серләрне дә сөйләү кирәкме икән? Бүтән серләрне дә әни белән аралаш сөйләшү ул бик үк дөрес әйбер түгел, аны сөйләп тә булмыйдыр дип уйлыйм мин. Шуңа күрә хәзер инде психологик ярдәмнәр дә күп, хәзер иптәш кызлар да бар, шулай бит. Шуңа күрә әни белән кыз арасында, әти белән ул арасында, я булмаса ата-ана белән бала арасында ул мөнәсәбәтләр алар икенче төрле булырга тиеш. Алай димәгез, йөргән кыз белән аерылышкач, 18 яшьлек вакытта салаватын жаран куеп, теге адашкан мәхәббәтегә әни белән икәү бергә утырып җыладык. Менә ул психотерапия булды мәсәлән. Юк, ул бит инде сезнең ни дәрәҗәдә якын булуыгыз турында, шулай бит эмоциональ яктан, ышанычлы мөнәсәбәтләр. Ләкин мәсәлән, әни инде кыз бала белән үзенең шәхси проблемаларын хәл итә башлый икән, я булмаса ире белән булган проблемаларны балага сөйли башлый икән. Менә бу инде, менә бу иерархияның бозылуы турында бара. Аннары җәмгыятьтә тагын безнең курку хисе күзәтелә бит инде. Без менә ничектер куркып яшибез бүгенге заманада. Менә бу курку хисенә ничек арынырга? Гөлфирә ханым. Курку хисе бу инде тиз кызып китүчәнлек, үз фикереңне әйтә алмау, йокы бозылу, физик яктан карасак инде давление югары, кан басымы күтәрелүе, йөрәк авырулары килеп чыгарга мөмкин. Бу халәтне булдырмас өчен инде безнең организмда курку ул ниндидер актуаль куркыныч булган вакытта ул вакытта ул нормаль, табигый. Табигый хис бу. Монда яки катып кала кеше, яки сугышырга, анда көрәшергә или инде йөгерергә биги замри. Әгәр дә инде менә бу курку хисе ул башка мәгънәдә аңлатыла икән, анда кирәкмәгәнгә нәрсәдендер һамандыр без уйлап утырабыз икән инде. Монда инде бу адаптация механизмнары бозыла. Инде теләсән инде ширләргә китереп чыгарга мөмкин бу вакытта. Айдар әфәнде, бүгенге көндә менә шул олыларда булган борчу балаларга күчә дип әйтә алабызмы? Кыскача гына мөмкин булса. Кыскача бу бик катаулы сорау бирәсең, шуңа күрә кыскача монда әйтеп булмас, ләкин тапшырык кысаларында бер җөмлә. Әлбәттә, менә бүтән әйтелгән фикерләр бүген ул гаиләгә кайтып кала.
Чөнки кайда кеше, Аллаһ Тәгаләдә әлбәттә менә фаил әйтеп китте. Ләкин шул вакытта гаиләдә менә бу тынычлыкны таба. Әгәр дә гаиләдә һәр вакыт менә шушы ситуация турында сөйлиләр икән, телеграм каналларны укыйлар икән, бер туктаусыз хәбәрләр карыйлар икән, тыңлыйлар икән, әлбәттә бу аларга да бу күчә. Чөнки халят бер, шул халятта алар барысы да яшиләр, 3 4 6 кешеме. Шуңа күрә әлбәттә бу бер-берсенә алар тискәри яктан ярдәм итәргә мөмкин, тискәри яктан. Зур рәхмәт. Дөрестән дә, кадерле дуслар, эш поша дип кенә сөйләсәк тә, бу халәтнең озакка сузылган вакытта физик яктан да үзен сиздерү мөмкинлеген онытмасак иде. Заманалар нинди генә булмасын, иң мөһиме якыннарыбыз исән сау булсын, чөнки яшәргә көчне һәм өметне нәкъ менә алар бирә. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз.